1-2-3. Әнә шулай һәр иртәсен физик күнегүләрдән башлый ул. Нина Ивановна өчен бу яшәү рәвеше. Оның җитез хәрәкәтләрен күргәч, каршыда 90 яшьлек ханым басып тора дип уйламассың да. Каждый день утром вставая с Һәр көнне иртән йокыдан торуга гимнастика ясыйм. Шуңа күрә көн дәвамында үземне яхшы хис итәм. Бар җирем дә тәртиптә. легче целый день. Нина Ивановнаның 2 бүлмәле фатиры китаплар белән тулган. Коллекциясендәге соңгы китабын моннан 4 ел элек кенә сатып алган. Ул рус теленең аңлатмалы сүзлеге. Үзе моны һөнәри авыру дип атый. Нина Савгачева ярты гасырга якын балаларга рус телен укыткан. Әле дә укучылары белән хат алыша ул. Дорогая Нина Ивановна, здравствуйте. Вот получила ваше письмо и решила начать писать ответ. Для меня профессия учителя – Минем өчен укытучы һөнәре бөтен гомерем. Балаларны дөрес яшәргә өйрәтү. Сыйныфтагы укучылар арасында 1-2 тәртипсез булырга мөмкин. Аларны кичкенәдән туры юлга күндерү мөһим. Монда күп нәрсә гаиләгә, ата-анага бәйле. как дети. А 1-2 бывает. Нина Савгачева үзе Киров шәһәре кызы. Соңгы елларда тормыш иптәше Федор Афанасьевичның туган ягы Нурлатка күченеп кайталар. Ире үлгәч, төп юанышы кызы һәм аның гаиләсе кала. 90 яшь булса да, илдә барган вакыйгалардан хәбәрдар ул. Не ложусь спать до тех пор, пока не... Телевизордан яңалыклар карамыйча йокларга ятмыйм. Илебезнең язмышы, кешеләр тормышы кызыксындыра. Айруча мәктәп турындагы тапшыруларны бик яратып карыйм. Как работают школы. Оны юбилее белән котларга килгән район җитәкчелеген күргәч, әбекәй бөтенләй дә елап җибәрде. Мин бу якыныкыда түгел, ә нинди хөрмәт күрсәтәсез дип гаҗәпләнүен белдерде. Желаю вам здоровья, бодрости духа и всего самого доброго. Большое спасибо. Президент Российской Федерации Путин. Оралаша башлагач, Нина Ивановна искиткеч шәхес булып чыкты. Күп белә, хәтере яхшы, сөйләме әдәби. Хәзерге буынга әйтер сүзләрем күп ди. Гомер буе җырлап яшәгән әби кунакларны да җырлап озатты. Тебя, жизнь, я люблю тебя снова и снова.